Bismillahirrahmanirrahim. Bugün biz sizni iş şartlarında tez pişiriletirgan ipi pişirige öğretirmen. Bugünkü ipi çöpre bilen pişirilecek, tezgine eritirgan, tez erişli çöpre bilen bulacak. Bizning bunun için en birinci tuz gerek, şeker kımı gerek, künbagish mayi gerek, şulay çöpre gerek bulacak, hem жылы qaynatılmagan su 30-40 graduslı. Çünkü bizning ipi tiri әйбер ул. Tiri әйбер булгач, bizning qaynatılgan su bulurga тиеш түгел, жылымса, шулук чишмә суда ярый, краннан алынган су булса да ярый. Çünkü шулай юк, ын bizning бүлмә температурасында булырга тиеш, һәм ын обязательно иленгән булырга тиеш. Иленгәндә ул ын bizning kislorod bilan boyitila, ipi için bu bik mühim. En birinci salabız. Менә шушы 12 граммлы дрожжиның яртысын 700 граммлы суга. Менә мин салам яртысын. Һәм суны салам. Суны салдым. Bir kaşık salama гына тыз салам. Bir kaşık tutarıp şeker kımı salam. Hem 5 kaşık may salacakman. 1, 2, 3, 4, hem 5 kaşık may salacakman. Şulay ettirip hazır komur basacakbız. Komur basır için en birinci biz bularını менә şuшы ağaç kaşık bilen bulgatабыз. Kimden indi ağaç kaşık var? Менә мин үзем шуны жайлы күрәм. Менә шушы агач кашык белән бутыйм. Онны әкрен генә салып, башта агач кашык белән бутыйм. Ипи салганда бер вакытта да начар уйлар уйламаска тырышырга кирәк. Ниндидер күңеллерәк әйберләр ничек итеп якыннарыңны тәмле ипи белән сыйлаганыңны, яисә шундый күңелле рәхәт вакытларны уйларга кирәк. Менә шулай иттереп без болгатабыз, әйбәт иттереп. Болгатабыз тагын, онны салып. Менә шундый хәлгә китергәч, калганын кул белән эшләп бетерәбез. Ни өчен кул белән? Чөнки без ипи ул үзенең кул җылысын алырга тиеш. Чын йөрәктән, күңел белән пешерелгән ипи бик тәмле була. Уңа. Менә шулай иттереп, калганын кул белән басып бетерәбез. Камырны бик озак иттереп, әйбәт иттереп, кулдан камыр төшеп беткәнчә басырга кирәк. Безнең элек кайнана әйтә иде. 7 кат тирең чыкканча басырга кирәк дип. Менә шулай иттереп басабыз ипине. Бик каты да түгел, бик йомшак та түгел итеп басабыз. Менә камыр ничек уйнап тора. Әйбәт иттереп уйнап тора. İpi ualmasın için künbagish mayının, яисә ак майның роле зор. Ипи кискәндә уалмасын için, менә шуның için май салабыз. Күкәй салынмый, күкәй салсан ипи тиз искерә торган була. Ипи için безнең менә су белән сөтне аралаштырсаң да ярый. Бүген инде мин суга гына ясадым. Башка вакытларда менә шушы 700 граммның яртысын сөт, яртысын су белән ясасагыз да ярый. Әмма бүген без бары тик май, шекер кымы, кайнатылмаган су жылымса һәм тыз белән генә эшлибез. Чүпрә керә инде шунда. Әйбәт итеп камырны басабыз менә. Камыр шундый уйнап тора. Матур иттереп. Әйбәт иттереп, кулдан камыр төшеп беткәнчә басабыз.
Менә шулай итеп, кулдан камыр төшеп беткәч, безнең камыр әзер була, үзләнеп беткән була. Бу инде фән телендә әйтсәк, без апарный ысул. Апарный ысул белән без икенче юлы пешеребез. Бу инде тиз генә өйдәге хуҗабикәләргә тиз генә кирәккәндә пешерә торган ипи булачак. Менә шулай итеп, ипинең камыры кулдан төшеп бетте. Хәзер шуны көнбагыш майы белән өстен сөртеп куябыз. Бу инде кипмәсен өчен, әйбәт кабарсын өчен. Хәзер шушы әзер камырны менә шушы пленка белән каплап куябыз. Каплыйм да. Хәзер каплыйбыз да. Әйбәт иттереп, һәм жылы тастымай белән куеп, сәгать ярымга жылы урынга куябыз. Аннан соң ул икеләтә кабаргач, ике илеш кабаргач, уже безнең камыр әзер булды дигән сүз. Менә минем камырым кабарды. Хәзер ачып карыйбыз. Әнә икеләтә, эчләтә күтәрелгән. Хәзер камырны алып бunda anlayız. Hem kamırını pişireriz. Kamırını pişirdik. Hazır eybetlep evveliyiz. Eybetlep evveliyiz mine şulay. Tabanı maylıyız. Heybət ittirib yabışmasın üçün tavanı maylıyız. Mayını jəlləməyəriz. Çünki may kübərək bulsa dibində ul ketirdəb taratırgan qorıçqılı epey bula, koyırçıqlı. Mənə hazır eybətlep evvəliybiz. Mənə şulay motor ittirib həm kamırını tabağa salabız. Менә шулай иттереп. Һәм жылы урынга өстен каплап, жылы урынга китмәсен өчен куябыз. Менә безнең ипиебез кабарды. Әнә пузырьклары, тишекләре, içindәге һавалары күренеп тора. Без хәзер аны 180 градуста 1 saat pişirəbiz, qaynar miçkə tığabız. Bizning ipi bik нык кабарган, матур гына иттереп пешкәнен көтик хәзер. Менә безнең ипиебез пеште. Шундый тәмле хуш исләр чыкты. Хәзер ipini alabız. Менә шундый хуш исле ипи. Ипинең өстен майлыйбыз. Әйбәт кенә иттереп. Шундый тәмле булып пеште. İkinci videolarımda men sizga qilmoqdan nechik ipli pishirga, qilmoqni nechik yasarga, zakvaskani şartlarında nechik itib yasarga, shularni öğretirman. Hozirga biz shushi ipini oshab, shotlanib osharga nasib etsin. Har biringizning turmushlari shushi ipi kebek tugərək bulsun. Dünyalarımız tinch bulsun. İstəklərimiz mol bulsun. Hər barchagizga esenlik, sağlık, selametlik, can tinchlığı dileyim.